Dostum, kim qayda яши degan so'rovga sen endi javob bera bilasan. Shulay bit? Әйе, Әйдәле, bugun нәрсә qayda яши degan temani birgalab öyrənik. Pisi qayda яши? үйдә, Dürüst. Ayu qayda яши? өндә, Aferin. It qayda яши? эт оясында, Dürüst. Uyada. Tavuk qayda яши? кетәтлектә, Nәq шулай. Бал кырты? умартада, Dürüst. Кырмыска qayda яши? кырмыска оясында, Nәq шулай. At qayda яши? ат абзарында, Aferin. Sıyır qayda яши? абзарда, Dürüst. Balık qayda яши? елгада, Aferin. Тиен qayda яши? агач куышында, Dürüst. Sıyırşık qayda яши? сыерчык оясында, Aferin. Хәзер синең иен күрсәт. менә ул, Dürüst. Аюның үнен күрсәт. таптым, Нәq шулай. Кырмыска аясын күрсәт. менә ул, Dürüst. Тиеннең кушын күрсәт. менә, Aferin. Бал кыртының ясын күрсәт. таптым, Искиткеч, син барысын да дөрес әйттең.